Иртәнге намаз. Тәһарәт алгач, кыйблага карап басып, күз карашын сәҗдә кылачак урынга төбәп, ният әйтелә. Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир рахим. Илаһи ният кылдым. Иртәнге намазның 2 рәкъәгать сөннәтен укымакка, юнәлдем кыйбла тарафына, халисан лиллаһи тааля. Һәр намазга шул намазны уку нияте әйтелә. Нияттән соң кулларны иң башларына кадәр күтәреп, Аллаһу акбар дип тәкбир әйтелә. Тәкбир әйткәннән соң сул кул өстенә уң кулны салып, күкрәк өстенә куеп, сәнә дугасы укыла. Субханака Аллаһумма ва бихамдика ва табарака исмука ва тааля джаддук ва ла илаха гайрук. Аннан соң Аъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйткәч, Фатиха сүрәсе һәм бер кыска сүрә укыла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Шуннан соң Аллаһу акбар дип рукук ясала, ягъни гәүдә кулчуклары тезләргә кадәр җиткәнче билдән җиргә таба бөгелә. Шул рәвештә Субхана раббиял азим, Субхана раббиял азим, Субхана раббиял азим дип 3 тапкыр әйтелә. Рукуктан торганда Сами'аллаһу лиман хамидах дип әйтелә. Турайгач Раббана лакал хамд диелә. Аннан соң Аллаһу акбар дип әйткәндә сәҗдәгә кителә. Сәҗдәдә 3 тапкыр Субхана раббиял а'ла, Субхана раббиял а'ла, Субхана раббиял а'ла дип әйтелә. Аллаһу акбар дип сәҗдәдән торып, аякларны уң якка салып, бераз утырыла һәм Аллаһу акбар дип әйтеп, икенче сәҗдә кылына. Шуннан соң Аллаһу акбар дип әйтеп, икенче рәкъәткә басабыз, ул нәкъ беренче рәкъәт шикелле үк кабатлана. Икенче рәкъәттә сәҗдә кылынганнан соң аякларны уң якка салып, утырып, әт-тәхият укыла. Әт-тәхият дугасы. Әт-тәхияту лиллаһи вас-салавату ват-таййибат. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Әт-тәхиятны укыганда әшһәду алла сүзләре белән бергә иман бармак өскә күтәрелә. Илля дигәндә төшә. Әт-тәхияттан соң салават дугасы укыла. Аллаһумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахима, иннака хамидум маджид. Аллаһумма барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад, кама баракта аля Ибрахима ва аля али Ибрахима, иннака хамидум маджид. Салаваттан соң Раббана дугасы укыла. Раббана атина фид дунья хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар. Аннан соң башны уңга борып, һәм карашны уң иң башка юнәлтеп, Ассаламу алейкум ва рахматуллах дип сәлам бирелә. Һәм шулай ук сул якка карап, Ассаламу алейкум ва рахматуллах дип әйтелә. Иртәнге намазның 2 рәкъәт фарызы да шулай ук укыла.